Мен инде үземчә уйлыйм, гомерем буе Тукайга рәхмәтлемен дип, чөнки минем гаиләм белән ул бәйләнешле. Минем дәвәтием Казанда укыган, укытучылар семинариясендә, ул Тукай урамында хәзердә шушы бина сакланган. Менә шул вакытта Тукай белән минем дәвәтием танышкан. Аннан соң инде ничектер аралашканнан соң Тукай әйткән, Махмуд Еникеев минем бабам әйткән, менә Уфа губерниясендә беркем хәреф белми. Син, Махмуд, шунда бар да укыт. Минем дәвәтием 50 ел буе менә шушы җирлектә Уфа губерниясендә Башкортстан халкына рус телен өйрәткән. Тукай менә шулай җибәрмәгән булса, Башкортстанга бәлки минем дәвәни белән танышмас иде. Минем гаиләмә ничектер мин аңа үземнең гаиләм кешесе шикелле. Безнең гаиләдә кечкенә чакта Тукай нәрсә ул? Кечкенә балалардан башлана бит ул Тукай. Дәвәни, чөнки теге дәвәти белән аралашкач, аның кул язмалары булган. И шушы шигырьләрне безгә дәвәни укый иде. Җылый-җылый, ул бик авыр кичерделәр алар Тукайның вафаты турында. Игел исемдә дәвәни безгә шушы Тукайның шигырьләрен укый иде. Без ул чакта бәләкәй булганмын инде, мин бигрәк тә аңламаганбыз да, Тукай нәрсә ул Тукай. Без аңламаганбыз, менә шул шигырьләрнең шагыйре дип. Дәвәни җылый да, Тукай, менә Габдулла Тукай дип, безгә шигырь укый. Нәрсә ул Тукай? Аннан соң инде үсә төшә, Казанга да килгәч инде. Мин горурлык хисе күңелемдә, мин бит аны кечкенәдән белдем. Ничек инде мин аны аңлап кына бетермәгәнмен. Тукай безнең өчен, безнең гаилә өчен, һәм һәр татар кешесе өчен бик якын кеше, ул менә йөрәккә керә торган. Аны шулай якыннан белгән шикелле шигырьләрен укыгач, ул күңелгә, һәр татар кешенең күңеленә бик якын кеше.